Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Милләтара әңгәмә, яшь буында милли мәсьәләгә яңа караш формалаштыралар. Бүген беренче номерлы лицей базасына Әлмәт һәм Әлмәттән тыш күрше районнардан 90 катнашучы теркәлгән. Ул тормышын халыкка багышлаган. Икенче музыка мәктәбендә Василий Самойловны искә алдылар. Под его руководством бик рәхәт эшләргә, ничектер менә әти сыман иде ул безнең өчен. И строгость проявлял, и в то же время йомшаклыгы да бик бар иде. Мәхәббәт һәм тугрылык тарихын, үрнәк гаилә Нургалиевлар тату гаилә серләре белән уртаклаша. Бу ихатада Нургалиевлар инде 30 ел яши бирәләр. Аларның тату гаилә булып гомер кичерүләренә дә быел 43 ел булган. Пассажирларны законлы рәвештә йөртү максатын кичәйтү тарафыннан даими рәвештә рейдлар үткәрелә. Шулай ук пассажирлар катнашында булган аварияләр санын киметү өчен дә эшләнә бу. Бу юлы рейд шәһәргә керү белән беренче юл бөҗрасында үтте. Полиция хезмәткәрләре рейд кысаларында күп пассажирлы машина йөртүчеләрен тикшерде. Куркынычсызлык кайышлары элеккәнме, юкмы икәнлеген дә тикшерделәр. Законсыз пассажирлар йөртүчеләргә протокол төзелеп, штрафлар да язылды. Рейдны үткәргәндә машина йөртүчеләр составының хезмәт һәм ял режимын, транспорт чараларының техник төзелүен саклауга һәм пассажирлар йөрткәндә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу профилактикасын аерым игътибар бирелә. И профилактики нарушений правил дорожного движения при перевозке пассажиров. Калабызның Мирза Тахиров исемендәге беренче номерлы лицейында Акыл фабрикасы исеме астында форум узды. Онда республикабызның көньяк көнчыгыш районнарыннан 8-11 сыйныф укучылары һәм аларның укытучылары катнашты. Лекцияләр һәм остаханәләр аша чараны оештыручылар милли мәсьәләгә яңаша караш формалаштырырга тырышты. Бу хакта тулырак Рәдифә Нигъманова материалында. Акыл фабрикасының төп максаты милли мирасыбызны замана яшьләренә кызыклы булган форматка күчерергә өйрәнү һәм шушы идеяны алга сөрү ди оештыручылар. Шуңа күрә бүген беренче номерлы лицей базасына Әлмәт һәм Әлмәттән тыш күрше районнардан 90 катнашучы теркәлгән. Фируза Юнысова Ширмешан районы Бари Габдрахманов исемендәге Кармыш мәктәбе укытучысы. Чарага укучыларын алып килгән. Ниятләре зурда. Татар яшьләре форумы кысаларында уза торган чараларны үзләрендә югары дәрәҗәдә уздырырга өйрәнү. Минем максатым да менә монда Татар яшьләре форумының эшчәнлеге белән танышу, алар алып бара торган яңа проектлар белән танышу, ул проектлар ничек әзерләнә, ничек гамәлгә ашырыла, менә шулар белән танышу. Дөрес, без үзебездә алар оештырган проектларда катнашабыз. Татарча яз проектында, татарча сөйләшәм проектында катнашканыбыз бар, үзебезнең дә конкурска эшләрдә җибәргәнебез бар. Менә безнең өчен бу кызыклы. Мондай чарага безнең беренче килүебез. Төрле проектларда катнашабыз без мәктәптән, төрле җимешәнгә барып проектлар, презентациялар яклый башлый дип була инде. Төрле конкурсларда катнашабыз. Яңа дуслар табырга дип килдем. Һәм үземә яңалыклар, ничек эшләргә, шулай белемнәр алырга килдем инде яңа. Мондай чаралар хактан да замандашларны урыныннан кузгатырга сәләтле ди. Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Райнур Хәсәнов. Татарларның үзәге булган республикабызда шул максаттан Печән базары фестивале Мин татарча сөйләшәм, татарча диктант акцияләрендә күркәм традициягә әверелде. Акыл фабрикасында килеп чыккан тәкъдимнәр исә тагын да зуррак проектларга китерде, ди ул. Сенат татарча диктант акциясе, Ачык университет белем бирү платформасы, хәтта менә Казанда, Татарстанда ачылган полингваль мәктәпләр, адымнар, аларның да концепциясе башланып киткән вакытта нигезендә менә нәкъ Акыл фабрикасы тора иде. 2017 елда яшьләр җыелышып, шул проблеманы ачыклап, алар инде менә төрле
модельләр, татар мәктәпләренең төрле модельләрен тәкъдим иттеләр. Һәм шулар арасында полингваль мәктәпләр бар иде. Һәм дә 2017 елда безнең Татарстан Республикасының беренче президентына Шәймиевка аны тәкъдим иттеләр. Һәм инде менә адымнарның нигезендә шул концепцияда ята. Спикерлар Казанныкы араларында проектның идеясын булдырудан башлап тормышка ашырырга өйрәтүчеләр дә, татар әдәбиятына мәхәббәт тәрбияләүне максат итүчеләр дә бар. Иң беренче төрки телдә язылган иң беренче әсәрләрнең берсе ул Юсуп Баласаганның Татгубелек әсәре, ул кешене бәхетле итә торган белем турында. Һәм безнең әдәбиятта 1000 ел буена ул бәхет темасы бөтенләй дә килә. Һәм мин менә әдәбият музее җитәкчесе буларак әдәбият турында сөйләгәндә бәхет темасы аша әдәбият темасын яктыртырга булдым. Чөнки чыннан да безнең әдипләребез һәрберсе бәхет турында нәрсә булса әйткән, һәм ул алар барысы да бәхетнең төрле аспектларын төрлечә ачып караганнар. Үзебезгә дә бер насихат була ала, дәрес була ала. Шул вакытта әдәбият турында да белемнәребезне яңартырга менә дигән мөмкинлек. Мирза Таһиров исемендәге беренче лицей директоры урынбасары, милли проектлар кураторы Альберт Самигуллин сүзләренчә, мондый чаралар алга таба да узачак. Уку йорты коллективында милли мәсьәләләр югары урында. Безнең ниятләр зурдан, ләкин менә шулай адым-адым кичкенә адымлар белән алга таба да стабиль рәвештә, дәвамлы рәвештә нидер эшләргә тырышабыз. Мәсәлән, инде узган айны без берничә чаралар андый ук кылачлы булмаса да инде мәктәп базасында мәйданчыгында үткәрдек. Аларда булса, мәсәлән, без монда Казаннан музыкантларны, саундтрекерларны җыеп балалар өчен кичкенә генә лекция, концерт уздырдык. Алар музыкантлар исә балаларга төрки, татар кораллары белән таныштырдылар, уйнап күрсәттеләр, аларның аермаларын һәм үзенчәлекләре турында әйттеләр. Рәдиф Янугманова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узып баручы 2024 ел илебез күләмендә гаилә елы. Ел агымында үрнәк гаиләләр, юбиляр гаиләләр, династияләр катнашында төрле чаралар уза. Бер һөнәрдә булган гаиләләр белән якыннан танышулар да була. Алда тәкъдим итәсе сюжетыбыз Ознакай районы Мәнәвез авылында яшәүче Ришат һәм Гүзәлия Нургалиевлар хакында. Укытучы гаиләсе һәркемгә һәм һәр вакыт үрнәк булып тора. Шундый гаиләләрнең берсе Ришат һәм Гүзәлия Нургалиевлар. Аларның хезмәт юлы рус теле һәм әдәбияты укытучысы буларак Зәй районында башланып китә. Соңыннан Ознакай районы мәктәпләре белән бәйләнә. Гомуми хезмәт стажлары икесенә бергә 90 елга якын тәшкил итә. Укытучыдан соң мәктәп директорлары буларга туры килде. Гаранада, районада эшләргә туры килде. Райком партияда да эшләдек. Аннан инде тагы җаваплы эш училищега директор итеп җибәрделәр. Ике училищены берләштергәч, авыр булса да инде менә әйтәсем килә, бер балалар белән очрашуга баргач, абый җитәкче булу авырмы, или укытучы булып эшләүе авырмы дип. Һәрбер эшнең үз авырлыгы, үз җаваплыгы. Гүзәлия Зәкиҗан кызы күп еллар башлангыч сыйныф укучыларын укыта. Шәһәрнең 7нче гомуми белем бирү мәктәбендә 14 ел укыту бүлеге буенча директор урынбасары вазифасын йөкләй. Югары сыйныфларга рус теле һәм әдәбияты укыта. Менә без укыткан балалар, алар бөтенесе дә үз балаларыбыз кебек. Безнең мәктәп ул эш кенә түгел, аңа эш дип карамадык без гомер буена. Ул безнең тормыш, ул безнең яшәү образы дип әйтсәң русча булса. Шул менә шуңа күрә һәрбер бала безнең өчен якын, һәрбер баланың судьбасы. Һаман да менә әле балалар, укучылар бәйрәм вакытында киләләр, 8 март укытыш көннәрендә чәчкәләр күтәреп киләләр. Үз һөнәрләренә тугры булган, үз эшен эчкерсез яраткан укытучылар Ришат һәм Гүзәлия Нургалиевларның хезмәте дәүләтебез тарафыннан да югары бәяләнә. Тату гаиләдә 3 бала тәрбияләнеп үсә, бүген алар 6 оныкның бәхетле әби-бабалары да. Бу ихатада Нургалиевлар инде 30 ел яши бирәләр. Аларның тату гаилә булып гомер кичерүләренә дә быел 43 ел булган. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Устазлары һәм тарафдарлары Василий Иванович Самойловны иске алдылар. Икенче номерлы балалар музыка мәктәбендә социологик фәннәр кандидаты, доцент, ТССРның атказанган мәдәният хезмәткәренә багышланган хәтер кичәсе узды. Бу уку йортын Василий Иванович 20 ел җитәкли, аннан озак еллар район башлыгы урынбасары булып эшли. Лаеклы ялга чыккач та ул эшен дәвам итә. Соңгы сулышына кадәр районның ветераннар советын җитәкли. Акытлар залында Василий Ивановичның хезмәттәшләре, дуслары, укучылары, гаиләсе. Барысы да үз истәлекләре белән уртаклашырга, якын кешеләрен искә алырга җыелган. Экраннарда фотосурәтләре, сәхнәдә ул яратып башкара һәм тыңлый торган композицияләре. Таләпчән, ләкин киң күңелле һәм ярдәмчел кем генә сөйләсә дә, Василий Ивановичны әнә шул яктан ассызыклый. Музыка мәктәбендә укыткан укучылары да, аның командасында эшләгән хезмәттәшләре дә лидерларны күреп алып үстерергә ярата торган иде, диләр. Ошо мәктәптә эшли башладым, и как раз Василий Иванович Самойлов монда безнең директор иде, җитәкче. Аның под его руководством бик рәхәт эшләргә, ничектер менә әти сыман иде ул безнең өчен. И строгость проявлял, и в то же время йомшаклыгы да бик бар иде. Кирәк икән безне поддерживать итә, кирәк икән ачулана. Шуңа күрә мин аңа бик рәхмәтле. Ул эшләгәндә мин укый торыйм, ул директор булганда. Ул балаларга шул хәтле әйбәт, шул хәтле йомшак, матур гына сөйләшәдер, безнең белән дә, безнең әти-әниләр белән дә. Икенче номерлы музыка мәктәбенең музей почмагында Василий Иванович Самойловка багышланган экспозиция үзәк урынны били. Һәм бу юкка түгел, чөнки нәкъ менә шушы мәктәпне ул 20 ел дәвамында җитәкли. Һәм нәкъ менә шушы агарту эштендә эшләгән елларда районыбызда күп кенә хәвәскәр коллективлар формалаша. Иренмәс Жон Василий Самойлов бу эшчәнлеген аерата яратып башкара. Шуңа да ул эшләгән елларда авыллардагы мәдәният йортлары каршында күп санлы фольклор коллективлар үсеп чыга. Аларның күпләре халык исемен йөртә. Район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары булып эшләгән чорда да ул җаваплы хезмәтләрдән бу эштән аерым төгәллек таләп итүен дәвам итә. Искә алу кичәсен оештыручылар бу хакта Самойлов замандашларының хатирәләрендә бүлеште. Мы готовились неделю, наверное, к этому. Чарага бер атналап әзерләндек. Туганнарын, укучыларын, аның белән эшләгән хезмәттәшләрен чакырдык. Бүген укучылар да, аларның әти-әниләре дә килде. Василий Иванович и коллеги, и преподаватели, которые до сих пор работают, когда он еще директором был. И дети, родители пришли послушать. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ял көннәрендә балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге юмор һәм иҗат урынына әйләнде. Биредә шаяннар һәм тапкырлар балалар лигасы фестивале узды. Бер урында калабызның яшь юмористлары һәм тулы зал аларның тугры җанатарлары җыелды. Родители, хватит водить нас на бесполезные кружки. Зачем я ходил на плавание с грудничками, если я потом все равно все забыл? Зачем вы нас отдаете на фигурное катание, если потом все равно по денежкам не вывозите? Фестивальне Әлмәт балалар җыелма командасы ачты. Алар күптән түгел Анапада шаяннар һәм тапкырлар клубы балалар командаларының халыкара фестивалендә беренче урынны яулаганнар. Туры Мәскәүгә кайтып телепроект төшерүдә катнашканнар. Ә хәзер сәхнәдән кичерешләре һәм кабатланмас юмор белән уртаклашалар. Команда КВН Нижнекамска у главы города. Здравствуйте, Тимур Дмитриевич. Тут такое дело, вот мы, Нижнекамская сборная КВН, хотим на фестиваль в Альметьевск поехать. Вы можете нам как-то финансово помочь? Да, я вам без сомнений помогу, только скажите, что Нижнекамск – это лучший город всего Татарстана. А это со сцены сказать? Нет, скажите мне это прямо сейчас. Просто я всегда должен это знать.
Безгә безнең дуслык һәм ярдәмлек булышты. Без җиңдек. Беренче урынны алдык. Беренче урынны алдык. Тимур Хантимиров Әлмәт балалар КВН лигасы тарихында бердән-бер монокоманданы тәкъдим итә. Шаяруларының нигезендә үзе. Обычно я шучу над собой, потому что самое смешное это когда комик говорит про себя. А потом охватываю все темы, которые возможно только засунуть в выступление. Быел яңа командалар аеруча күп ди оештыручылар. Алар арасында дети учителей. Сәхнәдә алар мәктәптә килеп чыккан кызыклы очракларны күрсәтә. Образовалась она, получается, еще в 2022 году. Безнең команда 2022 елда ук барлыкка килгән иде. Аннары без таралыштык. Быел мин яңадан командабызны торгызып, җанатарларны үзебезнең формат белән таныштырырга уйладым. Безнең формат линейка. Нигездә мәктәп турында шаяртабыз һәм бераз гына укытучылар темасын күтәрәчәкбез. Над учителями. Фестивальдә 14 команда визит карточка бәйгесендә үз көчләрен сынады. Төрле укыту учреждениеләреннән иң күңелле һәм тапкырлар кич буе тамашачылар һәм жюри өчен шаяртты. Рома, неужели ты вправду такой самовлюбленный? Нет, конечно, раз уж тут такое дело. Сегодня я думала о тебе. Ежегодно мы собираем. Ел сайын без шәһәр һәм районның барлык мәктәпләреннән командалар җыю тулы сезон оештырабыз. Сезон үз эченә фестиваль, 4-тән 1 уенны, ярым финал һәм финалны ала. Ел сайын фестивальдә 200-дән артык бала катнаша. Без Әлмәтнең барлык мәктәпләрен диярлек кылычларга тырышабыз. Все школы нашего города. Фестиваль азагында сәхнәдә янәдән Әлмәт балалар җыелма командасы чыгыш ясады. Озак фикер алышканнан соң жюри 6 җиңүче һәм призерны билгеләде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.